Кукмарада татар язучысы Захид Мәхмүдине искә алу кичәсе узды. Аның вафат булганына 1 ел вакыт узып та киткән. Якташыбызны искә алырга, аның турында хатирәләрне барларга дуслары, якыннары, каләмдәшләре, шулай ук иҗатын үз итүчеләр район үзәк китапханәсенә җыйналды. Яшьлек чорында хезмәт даны газетасында да эшләгәндә инде Захид әфәнде белән без бик сәнгатькә тартылу булышан инде уртак темаларыбыз бик байтагы. Чара барышында Захид Мәхмүди турында бик күп якты истәлекләр яңгырады. Язучының тормыш һәм иҗат юлына багышланган фотосурәтләр, аның белән үткәрелгән интервьюлардан өзекләр күрсәтелде. Захид Мәхмүдинең иҗаты күпләргә якын, чөнки аның әсәрләре тормышчан, гади, аңлаешлы булуы белән укучыларда эчкерсез хисләр уята. Язучы үзе кайбер укучылары өчен чын остаз булды. Минем шигырьләргә ул анализ ясады. Бу искиткеч миңа зур тәҗрибә, искиткеч шундый бәя булды, ул дөресен әйтте. Кайда минем хата киткән, кайда яхшы, менә шулай. Менә шунда мин сорамадым да аннан вот алып, ул шундый аның бар китаплар куйганда бөтен җирдә тәртип инде аның бүлмәсе шундый да. Менә шушы китабын алып бирде миңа үзе язып. Менә зурлап Рауза ханым Захид Мәхмүдидән күчтәнәч иҗат уңышы теләп калам. Захид Мәхмүди ачкан типография бүгенге көндә дә эшчәнлеген дәвам итә. Язучының җеназасы көнендә дә ул үз эшен туктатмады. Типографиядә атнага 4 тапкыр чыгарыла торган газеталар бастырыла. Захид Мәхмүдинең тормыш иптәше Рәшидә Мәхмүдова киләчәккә планнары белән дә уртаклашты. Әтиәнисе киседәген Балташ районыннан Захидның әтисе Түнтәр дигән авылдан, әнисе Бырбаш дигән авылдан чыккан кешеләр. Менә шуларны истә тотып, Җәлил хәзрәт бик зур эш башлады. Ул шушы Бырбаш авылында Захид Мәхмүдинең әнисе туып үскән авылда музей йорты оештыру эше белән мәшгуль килеп йөри. Адилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Татарстан яңалыклары.